кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Монда да яшәеш гөрли, бар да кайный, вакыт-вакыт йөрәкләрдә утлар дөрли. Әнә шул кеше казаннарда кайнаган язмышлар шулпасын авыз итер өчен без юлга чыгабыз. Һәм күренекле яки әлегә күпләргә таныш булмаган, әмма һәрвакыт кызыклы шәхесләр белән очрашабыз. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Гадәттә без төрледән-төрле кешеләр, шәхесләр язмышы, аларның тормышы хакында сөйлибез. Бу юлы сәфәребезнең сәбәпчесе матур, акыллы ат. Төгәлрәк итеп әйтсәк, гади генә түгел, татар токымлысы. Аның якындагы үткәне, бүгенге көне һәм киләчәге белән бәйле безнең кызыксыну иде. Хәер, бүгенге кыргый булмаган атлар хакында сүз йөрткәндә, без барыбер кешеләргә әйләнеп кайтачакбыз. Аларның атларны үз иткән, чын дус иптәш итеп күргәннәренә. Соңгы елларда һәм бу инде традициягә әверелде, Россия Федерациясының төрле төбәкләрендә зурлап сабан туйлары оештырыла. 2019 елда мондый бәйрәм гөрләп Самара өлкәсендә узды. Татарстан президенты һәм чара үткәрелгән өлкә башлыгы катнашында. Әлеге сабан туйда Татарстаннан Самарага бүләк итеп татар токымлы 1 яшьлек колын бүләк ителде. Исеме дә тарихлардан килгән. Сак-сук иде әлеге җилләрдә җитез акыллы атның. Кызганыч, зурлап уздырылган әлеге бәйгенең безнең атка бәйле видеокадрлары махсус сакланмаган. Әмма булганнарыннан да биредә хөкем сөргән дустәнә күңелле атмосфераны, безне юлга чакырган матур атны күз алларга күрергә мөмкин. Татарстанның үзеннән Лениногорский районы Югары Коран авылыннан татар атлары токымын үрсетү үзәге җитәкчесе Фәрит Нәбиуллин килә. Нишләп йөри икән ул монда? Нишләп йөрсен инде? Бүләк китерә. Син беләсеңме алмас? Фәрит Нәбиуллинның ерак бабасы Гани Мулла әле 200 ел элек токымлы атлар үрчетә торган булган. Аның Орлов нәселеннән 3 айгыры 100 биясе булган. Бабалары һөнәрен бүгенге көндә Фәрит Нәбиуллин дәвам итә. Аның 5 баласына да ат җене кагылган. Улы һәм кызы Самат белән Камилә бүгенге сабан туя бүләк итеп, токымлы тай алып килгәннәр. Менә бу бүләк ичмасам. Татар халкында шундый мәкаль бар. Ир-егетнең йөрәгендә ярләнгән ат ятар ди. Сез әлеге кадрларда күргән сак-сакның 2018 елда дөньяга килүе, аның республикабыз тарафыннан бүләк итеп тапшырылуы да Татарстан һәм барлык татар дөньясы өчен бер символик мәгънәгә ия. Ни өчен дисезме? Барсы да әлеге колынның татар токымлы атлар рәтеннән булуы белән бәйле. Гомумән бу темага татар токымлы атлар хакында сөйләгәндә, Рәсәйдә яшәүче бик күп халыкларның инде күптәннән үз атлары барлыгын ассызлыкка булу кирәктер. Башкорт, бурят, якутларның төп-төгәл милләт белән бәйле исем итүче үз токымнары. Мисал өчен Башкортстанда башкорт токымлы атлар бар. Удмуртларның исә Вятка токымы, урысларның исә берәү генә түгел. Бүгенге көндә Орлов, Рус, Владимир һәм башка берничә токымлы атлары дөнья күрә. Менә кайсы гына өлкәне алсаң да, алдыңлардан рәтендә булган татар халкының озак еллар үзенең токымлы аты булмаган. Төгәлрәк итеп әйтсәк, сакланмаган иде ул. Һәм менә ниһаять республикабыз президенты игътибары ярдәмендә әлеге гаделсезлек юк ителә. Моннан 2 ел элек Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов тарафыннан татар атларын тергезү өчен аерым комиссия төзелә. Әлеге мәсьәлә дәүләт күләмендә ныклап өйрәнелә һәм бу өлкәдә зур эшләр башкарыла. Нәтиҗәдә 2018 елның 12 апрелендә татар атлары токымы барлыгы Россия күләмендә кабул ителгән аерым документ, патент белән исбатлана. Соңрак 2019 елда исә татар атлары токымы Россиянең махсус дәүләт реестрында аерым селекцион казаныш буларак теркәлә.
Шунысы кызык. Күп кенә хокуклар бирүче әлеге документка кулны, имзаны урманнар белән бәйле фамилия төшү дәүләт эшлеклесе Лесных әфәнде куйган. Әллә безнең атларның урман табигатьне яратуларын истә тотып эшләнгән инде бу. Очраклы гына булса да, күңелгә канәгатьләндерү хисләре иңдерүче күренеш. Шулай бит, дуслар. Инохоть – это вид аллюра, особое движение лошади. Необычность такого бега заключается в одностороннем переставлении ног. Благодаря такому движению наездник чувствует себя комфортнее. Он как будто летит. Именно поэтому этих лошадей называли небесными конями. Татар атлары арасында киң таралган сары һәм сарыклы төсләр табигатьтә кояшка, таңнарга, җәүһәрләр арасында алтыннарга тиң үзләре. Шуңа да булса кирәк, борынгыдан ук татар атларын безнең саксыкны кебек бүләк итәргә дә, бүләк буларак кабул итәргә дә яратканнар. Менә мәсәлән татарның үз заманында бөек ханы Баһадур, туңгыз кытайлылар кебек күрше халыклар белән дус яшәү өчен 7-8 сәгать эчендә 100-120 километрны бер туктаусыз чабарга сәләтле. Үзенә дә кадерле булган атларын еш кына башкаларга бүләк иткән имеш. Бу хакта Кытайның тарихи чыганакларында язып калдырганнар. Ә без татар токымлы атлар хакында хикәятне Татарстанның Самарага бүләк иткән кылыны, Саксыкның язмышы, аның янында бүгенге көндә булган хөрмәтле, уңган булган кешеләр турында сөйләшү белән дәвам итәбез. Бүләкне алу белән Самара өлкәсе губернаторы аны бик тә ышанычлы кулларга тапшырган. Бу якларның гүзәл табигате, Ставрополь районы Жигули авылында урнашкан далалы кыр атлы туризмны оештыру клубына. Җитәкчесе Алтайдан килеп биредә матур гаилә корып гомер итүче Ирина Глинская. Диңгезләрне үз итүче, шул өлкәдә хезмәт куючы ире, яшүсмер кызы, кечкенә улы һәм тормышында зур урын алып торган төрле һәм күп санлы атлары бар әлеге ханымның. Ул атларны чын күңелдән яратучы кеше буларак һәм безнең биргә килүебезнең мәгънәви максатын белгәч, безгә бигрәк тә якын итеп, колач җыеп каршы алды. Исәнмесез? Исәнмесез. Ваша лошадь поживает хорошо. Он бодр, весел и достаточно красив. Живет в обществе туристских коней и чувствует себя замечательно. Могу только сказать одно. Жив, здоров, радуется жизни, приносит радость людям и детям. Вы не поменяли ему имя? Он также остался Саксык наш? Конечно, он остался Саксок. И, кстати, мы ему пророчим очень большое спортивное будущее. Я думаю, что он будет будущим чемпионом. Будем надеяться, что через год, максимум через 2, мы обязательно поедем покорять Татарстан вместе с ним на его историческую родину. Исәнләшкән арада кыска гына әңгәмәдән без бүләк атның үзен башкалар арасында яхшы хис итүе, аның исән-сау яшәп ятуы, биредәге туристларга шатлык бүләк итүе хакында белдек. Исемен үзгәртмәгәннәр, Татарстаннан килгән Саксык булып сакланган. Яңа хуҗа да, аның белән һәр көн шөгыльләнүче тренер да Саксыкка спорт өлгәсендә ышанычлар баглыйлар. Аңардан киләчәктә зур җиңүләр көтәләр. Татар токымлы атны туган ягы Татарстанда уздырылган чабышларга да алып барырга ниятләре бар. Без Саксыкның нәрсә яратканын белештек, һәм аны кишер белән сыйладык. Моннан тыш тәмле итеп киптерелгән ипи, сухарины да үз итә икән безнең арт. Ә калган ризык бары тик хайваннар табибы, ветеринар таләп иткән рацион нигезендә күзәтү астында башкарыла дип сөйләде безгә хуҗабикә. Он еще жует, видишь? Сейчас он прожует, у него аж так все валится. Аннары бүләк иткәндә кечкенә кулын булган Саксыкның инде 2 яшьлек айгырга әверелгәне, аның нык сау-сәламәт үсү хакында сүз тотты да атка атланырга тәкъдим ителде. Мин рәхәтләнеп килештем дә моның белән. Татар токымлы атларның яңа тарихында беренчеләрдән булып дөньяга килгән, илгә танылган бүләк ат Саксык белән фатауга төшми, калу һич кенә дә ярамас. Без Жигули авылында кунакта булган көннәрдә Далалы кыр атлы туризм клубына Мәскәү кунаклары. Спорт белән бәйле туризм өлкәсендәге федераль судья Дмитрий Милёхин җитәкчелегендәге бер төркем балалар килгән иде. Араларында Мәскәүдә яшәүче татар кызы Ульяна да бар.
апасы Диләрә килә алмый калган атлар янына. Шул хакта сөйләде ул безгә. Татарны тарта дигәндәй, нәкъ менә без биргә килгәндә бу кышчыкта кайткан Мәскәүдән Самарага. Моңа өстәп татар токымлы саксыкны да үз итәргә өлгергән иде инде ул. Үзегез күрәсез, гел шуның тирәсендә бөтерелә. Ульян татарча беләсең? Да, ае. Яхшы беләсең? Ае. Татар кызы Ульяна да татарча сөйләшә алмады безнең белән. Тырышып караса да. Судья әфәнде дә татар теленә зур хөрмәт белән караса да, тел байлыгым аз диде. Башкорт егете саксакның инструкторы да китереп чыгара алмады сөйләшүне. Сәбәбе җөмлә төзү кыен. Так, бүген безгә биредә татарча кыланырга җиңел булмаячак. Я не смогу, я сейчас. Самар өлкәсенең аерым урнашкан гүзәл утравында татар телен белмәгән әңгәмәдәшләребез белән алып барган сөйләшүдә эмоциональ шалымнар бик тә күп иде. Шуңа да әлеге аралашуны бу очракта гап-гади синхрон тәрҗемә белән бирү бик үк дөрес булмас. Булай эшләгәндә сүзләрнең илһамы, әңгәмәдәш бары тик үзе әйтеп биргәндә күңелгә барып җитә торган бик тә кирәкле бер сыйфаты югала дип таптым мин. Әлеге алымны тәнкыйтьләүчеләр булачагын алдан ук күз алдыма китереп. Әмма шулай да быел республикабызда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы икәнен онытмыйк. Бу нисбәттән сөйләшү барышында башка милләт вәкилләренең татар теленә булган мөнәсәбәтен дә ачыклап кайттык без. Ачуланмый гына тыңлап тоеп карагыз әле дуслар. Самардан килгән искән җылы сүзләрне, җилләрне. Инде рус теле белән бөтенләй дус булмаган тамашачыларга соңрак әңгәмәнең кыскача тәрҗемәсен тәкъдим итәрбез. Ну, на самом деле, когда мне сказали, что нам привезут татарскую лошадь, я думала, он будет злой, сердитый, какой-то такой страшный зверь. А он приехал добрый, как котенок, ласковый, возьмите меня на ручки, несмотря на то, что он жеребец. И такой добрый и ласковый, у меня с ним справляются 10-летние дети, несмотря на то, что он молодой жеребец. Это звучит на самом деле страшно, но вот именно порода это нам очень понравилась. И для туризма она идеально подходит. То есть они выносливые достаточно, добронравные, относительно неприхотливые и не очень высокие, что тоже в принципе хорошо в туризме. Да, у меня были мысли сделать свое хозяйство племенным, завести сюда какую-то определенную породу лошадей. И когда я познакомилась с татарским конем, что я склоняюсь к разведению именно татарской породы, потому что она близка к туризму, она идеально для этого подходит. Ну и Татарстан — это наш сосед, откуда, собственно, не очень далеко и дорого везти лошадей. В этом году планируется проведение первенства России по спортивному туризму на конных дистанциях в Татарстане, поэтому мы приглашаем всех. Нас тоже пригласили в Татарстан провести соревнования, и мы приглашаем всех желающих принять участие в этих соревнованиях и посмотреть, поболеть за участников, которые будут выступать в частности и на татарских лошадях. Ну и будете расширять, наверное, знание татарского языка. На сегодняшний день сколько слов знаете? Ну, у меня достаточно большой походный опыт. В общении я знаю целое слово «рахмат». Но так, с точки зрения названий географических, знаю достаточно много. То есть там могу понимать, что означают названия географические. То есть Сууксу, например, там холодная вода, да, там Даре, там кыз, девушка и так далее. Да. То есть я что-то могу понимать. Но в речи только рахмат. А у вас какое знание? Пока у меня нет знания татарских слов, но к первенству России я обязательно выучу, чтобы в Татарстане быть немножечко своей. Ну, а вот башкирин по национальности и просто тренер, который занимается каждый день лошадью татарской породы, он, наверное, больше знает, я так понимаю. Ну, минда татарча словарный запас S, поэтому придется мне и так, но в случае разговора, конечно, я вас полностью пойму и переведу славянским коллегам. Ирина Глинская бүләк булып биргән татар токымлы атның яңа хуҗасы, татар аты турында ишеткәч, тарих буенча белгән татар-монголларны искә алып, башта куркып калу хакында сөйләде. Әйдә соңрак саксыкның бик тә йомшак, кешеләргә ягымлы, туризм өчен кулай булуын ачыклау хакында әйтте.
Хуҗабикәнең атларны үрчетергә нияте дә бар икән, һәм бу нисбәттән ул күңеленә хуш килгән татар токымлы атларга өстенлек бирә. Татарстан Самардан еракта урнашмаган, алып кайтуда кыйммәткә төшмәячәк дигән фикерне җиткерде ул безгә. Саксык хакында җылы, бары тик уңай бәяләүне аның белән көндә шөгыльләнүче инструктор башкорт егете дә куәтләде. Ә Мәскәүдән килгән судья үзебезне һәм барлык тамашачыларны июньдә Татарстанда узачак Россия күләмендә оештырылган зур ат чабышына чакырып калды. Әнә шулай Казаннан килеп, Казанга чакыру алып кайттык без. Бигрәк тә кызык килеп чыкты. Инде аралашуга килгәндә әңгәмәдәшләребезнең өчесе дә татар телен яхшылап белмәүләре хакында әйттеләр. Әмма Татарстанда быелның июнендә уздырылачак зур ат чабышына килгәнче, татар телен аз гына булса да өйрәнергә кирәк дигән фикер белдерделәр, вәгъдә бирделәр. Әнә нинди вәгъдәләр алып кайтабыз без туган якларга. Россиянең бер юлы 3 регионы вәкиленнән: Самара, Мәскәү һәм Башкортстанлыдан. Тәрҗемәсез сөйләшү моның белән генә тәмамланмады. Янәшәдәге җылы йортка кергәч, Ирина Глинская безгә татар токымлы саксык белән бәйле очеркка һич кенә дә кертми калмаслык тагы беренчә кызыклы мәгълүмат бирде. Степное поле располагается на территории Самарской Луки. Это наша удивительная территория, гористая, еще ее называют Жигули, которая омывается водами Волги. То есть река Волга делает 4 изгиба и огибает нашу Самарскую Луку, и у нас получается как бы остров. Такая изолированная, уникальная, удивительная территория с особо охраняемыми территориями. Национальный парк Самарская Лука, Жигулевский заповедник. И именно по этим удивительным местам Саксока будет ходить. Саксока все полюбили у нас. Он теперь в ранге любимчиков. Полюбили и взрослые туристы, и дети настолько его любят, что уже его рисуют. Вот Соня Белоусова нарисовала такой портрет Саксока. Вот такой портрет Саксока на фоне нашего степного поля нарисовала Соня Рогозина. Но он прикреплен сейчас к моей дочери Иванова Алена. То есть она сейчас на нем стабильно занимается. Далалы кыр атлы туризм клубы Саксыкның бүгенге дөнья күргән урыны гүзәл табигатьле бер утрауда урнашуы хакында сүз йөртте ул. Атны туристларның олысы кешесе дә үз итте. Балалар Саксыкны шул кадәр яраталар, хәтта аны бик еш рәсемгә дә төшерәләр дип сөйләде ул безгә. Саксык бүгенге көндә әлеге ягымлы ханымның кызы Аленага беркетелгән. Ул ат белән даими шөгыльләнә икән. Әлеге кадрларда сез барыбызга да рус әкияте таныш Аленушканың безнең татарда танылган Саксыкта җилдергәнен күрәсез. Ә кызның татар атына булган тирән мәхәббәте хакында әлеге фотолар сөйли. Яратмаса шундый матур толымнар үрмәс иде ул, шулай бит. Әнә шулай бүген бүләк ат Самара өлкәсенең Ставрополь районында Жигули авылында дөнья күрә. Бар халыкны Жигулилардан атларга күчәргә, автомобильләр тулы шәһәрләрне ташлап, чиста һавалы, матур табигатьле авылларда яшәргә инде төсле ул. Самара белән Татарстанны хәзер ике арадагы юллар, автомобильләр генә түгел, әнә шундый атлар да берләштерә. Саксыкны күрдек, аны биредә яратып, үз итеп кабул иткәннәрен, гел игътибар үзәгендә тотканнарын, һәм хәтта безнең татар токымлы атка спорт өлкәсендә зур өметләр баглаганнарын да белдек без бүген. Һәм республикабызның Лениногорск якларына Саксык дөньяга килгән җирләргә юл алдык. Алда 3-4 сәгатьлек юл, янәшәдә гүзәл күренешләр, таң калырлык туристик маршрутлар. Тиздән Самара өлкәсенең Жигули тауларын Лениногорскиның Карабаш һәм югары Каран биеклекләре алыштырыр. Без сөйләгән атның хәзер дөнья күргән җирләре белән туган якларын әнә шул таулар берләштерә дә инде иң беренче чиратта. Минем яраткан җөмләне өйрәнеп бетермәдегезме әле, хөрмәтле тамашачым? Тәгәрмәчләр тәгәри, ә мин күзәтәм. Юлның ерак булуын искә алып, күзәтеп кенә калмадым мин бу юлы. Әзак кына уйланып та бардым. Темабызны дәвам итеп ялыктырмас өчен без Самарадан Лениногорскига юл алган арада башкалабыз Казанда төшерелгән материалны карап үтәргә тәкъдим итәбез. Татар токымлы атлар темасына фәнни мәгънә бирүчләрнең берсе, генетика селекция һәм нәсел эше. Терлекләрне үрчетү өлкәсендә күренекле белгеч, Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясендә хезмәт куючы, биология фәннәре докторы, профессор, татар атлары селекцион казанышы авторларының берсе Равил Хайретдинов сөйли.
Таратлары, аның геннары бер кайчанда югалмаган. Алар кайдадыр булырга тиеш. Алар бит тарихта язып калдырган бу атлар. Шуңа күрә бу атларны беренче чиратта табу кирәк иде. Безнең Татарстанда Лениногорск районы бар, Жирак районнар бар. Моны теге нәселле атлар арасында эзләргә кирәк түгел, гади атлар турында, җирле атлар арасында эзләргә кирәк. Шуңа күрә без беренче чиратта максат итеп куйдык, шушы атлар, татар атларына охшаган атларны табу беренче мәсьәлә булып торды, авырлык булды. Чөнки без Татарстанда безгә җитәрлек, токым итәрлек арасындагы атлар саны юк иде. Шуңа күрә киттек без кайда татар атлары тарих буенча килгән, безне Татарстанга кадәр килгән татар, аның юлын без киресенчә, шул килгән юл буе киресенчә бардык. Ягъни без киттек Чиләбе өлкәләренә, Башкортстан өлкәсенә, республикасына, киттек Төмән өлкәсенә, Тува өлкәсенә, Алтайга, Кытайга кадәр барып җитә алмадык. Бигәйбәт булыр иде Кытайга барып җитсәк тә. Чөнки әле алар сакланган бу атлар Кытай чикләрендә. Чөнки шундый мәгълүмат бар. Без беренче чиратта аны тышкы кыяфәтенә карап, эш сыйфатларына карап, үзенең тәрбияләү сыйфатларына карап, чыдамлык сыйфатларына карап без чиратта шуңа карап атларны җыйдык. Татар атларына бармак белән санап үтсәк, нинди сыйфатлар хас булырга тиеш? Ничә килограмм, нинди биеклеге, нинди озынлыгы дигән менә шундый. Татар атларының менә шушы тарихи чанаклардан чыгып без фикерләсәк, татар атларының биеклеге 140 см, 141 см, гәүдә озынлыгы 150-155 см, авырлыгы 400-450 кг, чыдам, кыш көне дә үзенә арызык таба, җәй көне дә үзенә арызык табала, үлән белән туклана, алар тибенеп тукланалар, карасындагы үләнне тибенеп табып, шуның белән тукланалар. Аңа сыйфатлары бар. Кигәвен чиркигә чыдам, түзә торган атлар, бүтән атлар түзә алмый, безнең татар атлары түзә ала. Көненә 120, бер туктаусыз чабып 120 км юл үтәргә мөмкин. Фән әһелләре атларга бер күзлектән караса, иҗат кешеләре, язучы рәссамнар аларны башкачарак күрә. Татар әдәбиятын алсак, Алмачуары да, Акбуз аты да, Тимер күк, Тулпары да бар бездә. Гади тормышыбызда исә 2018 елдан башлап берсеннән-берсе матур мәгънәле исемнәр йөртүче татар токымлы атлар артканнан арта бара. Бүгенге көндә Самара якларында яшәп атучы Саксык белән сез инде таныштыгыз. Бу матур тәмле исемлесе дә Саксык кебек без ел алган Татарстанның Лениногорск районындагы Фәрит Нәбиуллинның атлар хуҗалыгыннан. Бик тиздән без әлеге милләт җанлы легендар шәхеснең үзе белән дә, аның атлары белән дә якыннан танышачакбыз. А это символ конного двора. Жеребенок по кличке Алмакай. Алмакай, кел монда, кел Алмакай, кел. Ой, Алмакай акыллы. Менә вот безнең Алмакай. Әйе, мондый матур җан ияләрен күреп, китаплар да язырсың, киноларда төшерерсең. Без юл алган Алмакай татар атларын тергезү үзәгенә багышланганы әле күптән түгел дөнья күргән. Шабып түгел ышыккына, иләләр ак музаклар, кичкенә дә күз иярми, үскәндерме анаклар. Шабып килгән тулпарларның, җилләр ялларын, көмешен шыңлап ала, дагалы тоякларының. Шабып килгән тулпарларның, җилләр ялларын, көмешен шыңлап ала. Тарихта, бүгенге тормышта да атларга кагылышлы уйландырырлык мәгълүмат та, арасында таң калдырырлыгы да җитәрлек. Әмма безнең максатыбыз башкарак. Бүләге ат белән бәйле кызыклы мисалга таянып, татар токымлы атларның яңа тарихи китабы битләрен язу. Бер яшьлек бүләк кылынның айгыр булып җитешкәнлеген, аның язмыш тормышын якыннанрак күреп өйрәнеп, бу хакта тамашачыларга җиткерү. Бер кылын мисалына таянып тарихны язып буламы дисезме? Миңа калса бик мөмкин. Чөнки Саксык татар токымлы атның барлыгын дәүләт күләмендә танычы документларга кул куйган 2018 елда дөньяга килгән. Борынгы бабаларыбыз ханнар заманында кебек Татарстан тарафыннан икенче регионга бүләк ителгән. Төсе кыяфәте, холкы,
Үз-үзен тотышы, исеме белән дә безнең татарныкы икәнен исбатлаучы ат ул. Тарихта, китапларда урын алырга, кыйммәтле бүләк булырга лаеклы, чын мәгънәсендә бәхетле, җан иясе дияр идем мин. Менә шул урында мин бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Саксык дөньяга килгән җирләрдә республикабызның Лениногорск районында бүләк атны үстергән мәрхәмәтле шәхес кызыклы әңгәмәдәш Фәрит Нәбиуллин белән якыннан очрашып, күрешеп сөйләшкәнче. Һәммәгезгә исәнлек, саулык, бары тик бәхетле яшәеш теләп хәзергә хушлашам, яңадан очрашканга кадәр.